Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ашларыгыз тәмле булсын. Азнакай районында мәктәптә туклану системасын тикшерделәр. Безнең класска бик нык ошый. Безнең класста бүтән кеше ошый. Һәр вакыт ашлар да, буткалар да тәмле. Өтнең дә була төрлесе. Кинология комплексында алман овчаркалары белән таныштырдылар. Ярышка барлыгы Әлмәт шәһәреннән 10 эт килгән, алар 5 төрле тукымнан. Рух чыныктыру. Әлмәт халкы салкыннан курыкмый. Обычно в это время мы уже пилим лед, готовим майну для заплывов, для первых заплывов перед сезоном. Азнакай районында мәктәп туклануын тикшерү буенча комиссия эшләде. Анда район җитәкчеләре, иҗтимагый совет вәкилләре катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат коллегаларыбыз сюжетында. 2024 ел Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасы тарафыннан Иҗтимагый контроль елы дип игълан ителде. Районның Иҗтимагый советы бу мәсьәләне өстенлекле итеп тота. Бигрәк тә мәктәпләрдә кайнар туклануны оештыру актуаль мәсьәлә булып тора. Благодаря инициативе общественного совета родители... Иҗтимагый совет һәм ата-аналар комитетлары инициативасы белән 2 ел элек без мониторинг үткәрдек һәм мәгариф идарәсе белән бергә башкарган эшебез нәтиҗәсендә туклану белән тәэмин итүчеләр алмашынды. Сыйфат үзгәрде. Произошла смена поставщика питания. Значительно изменилось качество. Шәһәрнең 2нче гомуми белем бирү мәктәбе ашханәсендә 545 бала туклана. Без кайберләренең фикерләрен дә тыңлап үттек. Безнең ашханада ризыклар бик тәмле, һәр вакыт кайнар чәй, кайнар ашамлыклар. Безнең класска бик нык ошый. Безнең класста бүтән кеше ошый. Һәр вакыт ашлар да, буткалар да тәмле. Безнең ашкада ничек безнең ашаталар миңа бик ошый. Һәр вакыт җылы һәм тәмле ашамлыклар бирәләр. Миңа бик кара будай буткасы ошый. Итләр һәр вакыт тәмле, җылы. Туклану беренче дәрестән соң башланып, 4 тәнәфестә алып барыла. Табын әзерләүдә югары сыйныф укучылары булыша. Әлеге минутларда 2нче дәрес тәмамланды һәм 4нче, 5нче сыйныф укучылары ашханәгә тукланырга төштеләр. Бүген аларга макарон һәм балык ризыклары бирелә. Алар бу ризыкларны яраталар микән? Әйдәгез үзләреннән сорап карыйк әле. Тәмлеме ризык? Яратасыңмы син балык? Әйе, яратам. Укучылар янәшәсендә аларның сыйныф җитәкчеләре. Безнең сыйныфта барлыгы 31 укучы. Без 2нче дәрестән соң ашарга төшәбез. Балалар инде теләп ашыйлар. Күбесе инде ата-аналар ашаудан бик канәгать. Октябрь айында Иҗтимагый совет вәкилләре ата-аналар комитеты белән мәктәп туклануына күзәтү ясаган булган. Мы и на практике видим, что питание горячее, разнообразное. Практикада күрәбез, ашау кайнар, төрле, меню 2 атнага алдан төзелә. Һәм безгә ата-аналар ягыннан шикаятьләр кимүен билгеләп үтү шатлыклы. Мәктәп ата-аналарның һәр соравына җавап бирә. Бүген без күп кенә мәктәпләрдә сизелерлек үзгәрешләр күрәбез. Сегодня во многих школах мы видим, произошли значительные изменения. Җитәкчеләр ашханәдә тудырылган шартларга уңай бәя бирделәр. Отрадно, что в этой школе... Шунысы куанычлы, бу мәктәптә ашханә эшенең составы 100% тәшкил итә. Биредә зур стажлы пешекче эшли, үз һөнәренә тугры, балаларны һәм үзенең эшен ярата. Чөнки бу бик мөһим. И свою работу. Потому что это немаловажно. Ашарга пешергәндә аны яратып эшләргә кирәк. Шул чакта гына ризык тәмле булачак. Комиссия тарафыннан мәктәп туклануына уңай бәя бирелде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясы. Телекомпания студиясе балалар һәм аларның әти-әниләренең, тәрбиячеләренең елмаюлары һәм янып торган күзләре белән тулды. Биредә «Мир без границ» шикләрсез дөнья проектын төшерүләре тәмамланды. Я знаю, как вы все
переживали, как волновались. Помните? Но сейчас все позади, и сегодня вы настоящие герои, друзья. Бүгінгі ирте балалар үшін гадәти дәресләрдән түгел, дулкынландыргыч бүләкләү тантанасыннан башланды. Проектны оештыручылар айрым номинацияләр һәм конкурентлык көрәше урынына барлык катнашучылар да җиңүче дип игълан итәргә карар кылды. Шикләрсез дөньяда чыннан да дуслык һәм бердәмлек атмосферасы җиңде. Мы вас всей душой поздравляем. Вы такие молодцы. Давайте поаплодируем сами себе, да? Ребятишки. Ижади проектта Дай-5 белем бирү үзәгендә тәрбияләнүчеләр, Әлмәт балалар йорты тәрбияләнүчеләре, 19-нчы сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен булдырылган мәктәп Әлмәт интернат мәктәбе укучылары катнашты. Балалар үзләренең тәэсирләре белән уртаклаштылар һәм чыгыш алдыннан дулкынлануларын турында сөйләделәр, чөнки күбесе мондый бәйгедә беренче тапкыр чыгыш ясый, ә кемнеңдер бу проект хыялын да чынга ашырды. Я мечтаю стать певицей. У меня такая мечта. Очень любит петь. Она мне дома планшет включит, песни вот быстро запоминает, очень хорошо, слава богу. Катнашучыларның ата-аналары һәм тәрбиячеләре балаларына үзләрен күрсәтергә һәм ышаныч уятырга мөмкинлек биргәннәре өчен тирән рәхмәтләрен белдерделәр. Мондый балаларга, конечно же, кирәк, ул аларны җыя, объединяет, берләштерә. В общем, бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Ләйсән Галиева, Александр Исаков, Әнвәр Халиуллин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шәһәр халкы һәм кунаклары тыныч холыклы һәм җитез алман овчаркалары белән якыннанрак таныша алды. Спутник Махмай кинология комплексында такие разные овчарки дип исемләнгән эт асраучылар белән очрашу узды. Чара кысаларында оештыручылар килгән этләрнең тукымнары турында сөйләде һәм этләр арасында ярыш уздырды. На момент восточноевропейская овчарка довольно редко встречается на просторах нашей страны, но тем не менее ее поклонники тоже есть в рядах собаководов. Спорт кинология үзәге кураторы Рима Фәттахова алман овчаркасы төрләренең холкы турында сөйли. Тукымның төрләре күп булган кебек, аларның уртак сыйфатлары да шактый. Бу акыл, тиз реакция, хуҗага тугрылык, чыдамлык һәм яхшы ис сизү. Катнашучылар арасында Алина Гыйлметдинова һәм аның Шери кушаматлы юлдашы. Алина аны өенә 3 айлык кичек килеш алып кайта. Һәм менә инде 5 ел дәвамында игътибарын һәм мәхәббәтен кызганмый. Из немецких овчарок бывает длинношерстная и короткошерстная. Алман овчаркаларының шома һәм озын йонлы төрләре бар. Шери шома йонлы төр булып санала. Әлеге тукым белән мин инде 15 елдан артык таныш. Алар яхшы дрессировкалана, тыныч холыклы һәм үзенең хуҗасына тугры. Очень добрая, может легко защитить также хозяина. Собака рядом, шаг сделали, рядом. Ярышка барлыгы Әлмәт шәһәреннән 10 эт килгән, алар 5 төрле тукымнан. В целом вся деятельность направлена на... Спорт кинология үзәгенең төп максаты ул этләрнең куркыныч түгел икәнен, киресенчә, аларның нинди файда китергә мөмкин булуларын күрсәтү һәм шул ук вакытта моның зур җаваплылык икәнен аңлату. Без эт асраучыларны берләштерәбез. Алар биредә бер-берсе белән аралаша ала, этләр үз чиратында социальләшә. Социализироваться. Бәйге өлеше база командаларының белемнәрен тикшерүдән торды. Мисал өчен, рядом место командалары. Хөкемдарлар этләрнең кешеләр һәм башка этләр янында үзләренең тотышларын бәяли. Конкурсная часть включает в себя базовые команды. На самом деле конкурсы не очень сложные. Бәйге өлеше база командаларының белемнәрен тикшерүдән гыйбарәт. Жюри эт хуҗасы белән үзара бәйләнешен бәяли. Ул ни дәрәҗәдә команданы тиз үзләштереп эшли башлавына карый. Реагирует и насколько быстро усваивает то, что ей говорят. Иң яхшы нәтиҗә күрсәтүче этләргә лаеклы бүләкләр тапшырылды. Алсу Нуриева, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 24 ноябрьдә бөтен дөньяда морж көне билгеләп үтелә. Ул Кыргый табигать фонды тарафыннан Тын океаны моржлары санын киметү проблемасына игътибар җәлеп итү өчен оештырылган. Бу көнне хайваннарны яклаучылар гына түгел, кышкы чыныгуны яратучылар да үзләренеке дип саный. Бәйрәм уңаеннан Әлмәт моржлары шәһәр күленә салкын суда йөзеп чыгынырга җыелды.
Урамда 1 градус жылы булуга карамастан позитив һәм үз-үзләренә ышанган катнашчылар бары футболкаларда гына биеп, рәхәтләнеп күңел ачалар. Шәһәр күлендә кышкы йөзү һәм чыныгуны яратучылар Морж көнен билгеләп үтә. Катнашчылар арасында Фатыйма Рупенко. Аңа 63 яшь, 7 ел чыныгу белән шөгыльләнә. Судан йөзеп чыгу белән үзенең кичерешләре белән уртаклашырга ашыга. Куркыныч да булды, рәхәт тә булды, бөтенесе бергә. Чара районның мактаулы гражданины уникаль спортчы Михаил Землянов истәлегенә багышланган. Нәкъ менә шушы көнне 24 ноябрьдә 5 ел элек ул вафат була. Дәвамчылары аның турында истәлекләрен кадерләп саклый. Вместе мы с Михаилом Егоровичем и организовывали и чемпионаты, и мероприятия. Михаил Егорович белән без бергә бик күп чемпионатлар да, башка чаралар да оештырдык. Аның абруе һәм аңа булган хөрмәт аркасында аны бөтен ил буйлап беләләр. Ул Кытайга да барып кайтты һәм гомумән бөтен җирдә аны барысы да ихтирам итә. Пользуется большим уважением. Салкын суларны буйсындырырга 30дан артык йөзүче килгән. Иң өлкәне 86 яшь. Дистанция исә барысының да 25 метр. Все спортивные организации, которые занимаются закаливанием и зимним плаванием, Чыныгу һәм кышкы йөзү белән шөгыльләнүче барлык спорт оешмалары бу бәйрәм көндә үзләренең төрле чараларын үткәрәләр. Бездә шулай ук 2008 елдан бирле оештырабыз. Без әлбәттә елдан-ел аны кызыграк итеп үткәрергә тырышабыз. Барлык катнашчыларның да күңеленә хуш килсен өчен. Кешеләргә һичшиксез ошый. Моны бүген килүче кешеләр соннан да күреп була. люди откликаются на это. Вот видите, сегодня много народу собралось, и нас это радует. Салкын су мәкерле булырга мөмкин. Шуңа күрә чарада алдан әзерләнгән кешеләр генә катнаша. Яңа үрләр яулау күңелле бонус ди Алексей Сосин. Тик аның өчен беренче чиратта организмны чыныктыру тора. Кышкы йөзү белән инде 8 ел мауга. Вода холодная, несмотря на то, что льда еще нету. Боз булмаса да су салкын, шуңа бераз төрле хисләр туа. Боз булмаганга андый ук нык салкын су көтмәгән иде. Башка елларда без бу вакытта инде бозны кисеп су керә торган урын ясый идек. Бу елны алай булмады. Обычно в это время мы уже пилим лед, готовим майну для заплывов, для первых заплывов перед сезоном. Алда кышкы сезон. Чыныгуны яратучылар салкыннарның килүен түземсезлек белән көтәләр. Алсынуриева, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә дәрәҗәле турнир башланды. Нефтяник хоккей әзерлеге үзәгенең аренасында У-16 хоккей территориясе дип исемләнгән хоккей буенча бөтен Россия ярышлары старт алды. Анда 16 яшькә кадәрге яшүсмерләр катнаша. Әлмәттә 4нче ел рәттән уздырыла торган турнир турында киләсе минутларда карагыз. Унике көн дәвамында Россия һәм Белоруссиянең 2009 елгы иң көчле яшүсмерләре хоккей ярышларының төп трофее өчен көрәшәчәк. Турнирга барлыгы 10 төбәк командасы килде. Турнирны Себер һәм Идел буе федераль округлары командалары ачты. Киләсе 2 атна эчендә иң көчлеләрне ачыклау дәвам итәчәк. Ярышларны ачу тантанасында катнашучыларны Россия хоккей федерациясенең Идел буе федераль округындагы филиалы җитәкчесе урынбасары Владимир Пашкин һәм Нефтяник хоккей клубы башкарма директоры Рөстәм Гатин сәламләде. Җитәкчеләр Әлмәтне ярышлар һәр вакыт иң югары дәрәҗәдә уза торган урын буларак билгеләп үтте. Әтиенләргә спортчыларны әзерләүдә керткән зур өлешләре өчен рәхмәт белдереп, спортчыларга уеннарда уңышлар теләде. Сегодня в Альметьевске, который по праву можно считать городом, являющимся столицей детского хоккея в Приволжском федеральном округе, собрались лучшие ребята страны 2009 года рождения. Это знаковое событие, имеющее важное значение в развитии хоккея в Российской Федерации. Алга таба уеннарда Үзәк федераль округ командасы Ирак Көнчыгыш командасын җиңә, ә Белоруссия җыелмасы Мәскәүгә оттыра. То есть здесь вот встречаются, так скажем, сливки, элита хоккеистов. Шушындый турнирларда әлеге яшь категориясының элитасы очраша. Мондый көчле конкурентлы көрәштә алар тулаем үз осталыкларын күрсәтә алалар. Турнирда чыннан да медальләр яулау бик кыен, чөнки биредә чыгыш ясаучы егетләрнең дәрәҗәсе шактый югары. Шуңа чемпионатның файдасын бәяләү бик кыен. Высокий, поэтому ценность чемпионства здесь, я думаю, переоценить очень сложно. Беренче көн уеннары нәтиҗәләрен сез экранда күрә аласыз. Матур уенны карарга килдек, безнең егетләр булдыралар. Надеемся, конечно, на победу, а как еще? Не зря сюда приехали. Надеемся, что все будет у нас.
Төркем этабы 27 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Финал матчлары 1 декабрьдә узачак. Барлык матчларга керү ирекле. Алсун Реева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі яңалыклар шулар иде, келесі тапшыруларда очрашырбыз.